Әдәби хәзинәбезгә тагын бер саллы басма өстәлде. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Фирүсә Арсланның «Моң эчендә асыл таш» дип исемләнгән китабы Бөтендөнья татар конгрессы бинасында тәкъдим ителде. Тулырак алдагы язмада. Безнең бой сәнгатебезне, мәдәниятебезне яктыртучы, бик күп шәхесләребезне яңа күзлектән ачып салучы бер китап. Әлеге китапта татар профессионал музыка сәнгате сәхифәләре, милли киләребезне чит илләрдә таныткан асыл шәхесләребез хакында истәлекләр тупланган. Шулай ук тәнкыйди язмалар, фаҗигале чырлар аша сыналган язмышлар да чагыла. Жыр моңнарыбыз моңсызлана башлады бір заманна. Шул вакытта мин каләм алырга мәҗбүр булдым. Җырларыбыз саегая башлады, эчтәлекләре һәм моң югала башлады. Күп еллар буена мин мәдәният сәнгать өлкәсендә эзләнүләрем, күзәтүләрем, аралашуларым нәтиҗәсендә милли үземнең шәхси китапларым нигезендә мәдәният сәнгатебезне яктырткан китап эшләдем. Татарстанның баш фольклорчысы әйтүенчә, әлеге басма нигезендә энциклопедик сүзлек төзү күз уңында тотыла. Аны иң бер чыганы менә үзебезгә хас булган башкару үслубын саклап калу. Саклап калу гына түгел, теге яисә бу җырны ишетүгә җыр тыңлаучының күңелендә дулкын булдырту. 9 бүлектән булган китапның 8-нчесе Кырым татарларына багышлана. Язмалар Кырымның мәчетләре, шагыйрьләре, шәхесләре турында. Моны милләтче язган. Беренчедән башлап ул теге мәчетләр тарихыннан башлап. Ул Кырым турында. Кырым татарлары белән безнең Казан татарларын берләштерү, аларны аралаштыру. Менә мин Сөембик Аварислары белән әгәр дә Кырым белән Казан арасында күпер салдык дип әйтсәк, бу шушы күпердән йөртте. Автор үзе дә сәнгать белгече буларак фикерен профессионал югарылыкта белдерә. Татар музыка энциклопедиясе дәрәҗәсендә әзерләнгән бу җыентык мәдәни тормышыбызга битараф булмаган һәркемгә, шулай ук чит өлкәдә яшәүче татарларга да файдалы. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.